Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында Татарстан хәбәрләре тапшыруы студиядә Илгиз Шәкуров. Без турдан тур эфирда эшлибез алдагы минутларда. Яңа дөнья, яңа мөмкинлекләр. Санкт-Петербургта халыкара икътисади форум дәвам итә. Бүген Татарстан өчен мөһим очрашулар үтте, килешүләр төзелде. Алар белән тулырак Шулпан Касыймова таныштырыр. Казанның су һәм канализация турбалары 70%-ка тузган. Общая потребность на восстановление инфраструктуры составляет 65 миллиардов рублей. Су һәм канализация шелтәрләрен яңарту күпмегә сузылачак? Тулырак Алия Хайретдинова. Республика күләме авиамодельләштерү ярышлары. Самолетларны бик яратам. Һавада очканда мине бик шаккаттыра ул. Шуныш-кыш копияләрен ничек төзиләр һәм алар үзләрен ничек күрсәтә? Әдилә Закирова белешеп кайтты. КамАЗ-мастер Ефек юлга җыена. Сегодняшнее мероприятие, пресс-тур перед шелковым путем, он также нам дает возможность что-то попробовать, несмотря на то, что в кабине сидят журналисты. Легендар команда хәзерге шартларда автомобильләрне ничек әзерли? Тулырак Гөлнара Миңнеханова. Бүген Санкт-Петербургтагы халыкара икътисади форумның икенче көне ул дөньядагы иң мөһим эшлекле чараларның берсе. Быел форумның ширек гасырлык юбилее да ул 25нче тапкыр үткәрелә. Яңа дөнья, яңа мөмкинлекләр шигары астында уза. Форумга 90 илдән 3000ннан артык кеше килгән. Шул исәптән 40 дәүләтнең хөкүмәт эшлеклеләре, 80 илдән дипломатлар бар. Хөкүмәт башлыклары, эшмәкәрләр, төрле оешма җитәкчеләре дөнья күләм һәм Россия икътисадын үстерү, технологияләр алгарышы һәм социаль мәсьәләләрне хәл итү турында сөйләшә. 2005 елдан форум Россия президенты Владимир Путин катнашында үтә. Форумда Татарстаннан Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге делегация катнаша. Президент Санкт-Петербургка кичә кич килде. Ул көн дәвамында берничә эшлекле очрашу уздырды һәм килешүләр имзалады. Икътисади форумда безнең республиканың сәнәгате һәм икътисадына багышланган зур стенд урын алган. Быел анда IT парк белән Иннополиска игътибар күбрәк бирелгән. Шулай ук Казан форум кунакларына Россиянең туристлык башкаласы буларак тәкъдим ителә. Тулырак Шулпан Касыймова. Икътисади форумның икенче көне нәтиҗәле очрашуларга бай иде. Татарстан Росатом оешмасы һәм Россиянең төзелеш министрлыгы арасында килешү имзаланды. Ул сәнәгать төзелеше өлкәсендә икенче халыкара осталык чемпионатын үткәрүгә кагыла. Ул быел Казанда узачак. Рөстәм Миңнеханов Татарстанның сәнәгать төзелеше буенча алдынгы төбәкләр исемлегенә керүен билгеләп үтте. Бездә бу юнәлештә 400 оешма эшли. Чемпионатта катнашу өчен 23 илдән вәкилләр чакырула. Алар арасында БДБ илләре, БРИКС оешмасына кергән дәүләтләр, шулай ук Төркия, Венгрия, Сербия, Иран, Израиль бар. WorldSkills показал, что вот этих чемпионов, которые там, даже в национальном нашем чемпионате, вот эти работодатели сразу с мест с высокой зарплатой забирают. И кандидаты города, которые участвовали в выборе площадки второго чемпионата, была Казань, Санкт-Петербург и город Новосибирск. Но вот было принято решение провести его в Казани. Поэтому спасибо Рустаму Галичу. Я знаю, что будет проведено очень успешно. Икътисади форум кысаларында фикер алышулар көне буе бара. Бүген катнашучылар җирлекләрне үстерүдәге яңа алымнар турында да сөйләште. Әлеге очрашуда Рус реестр башлыгы Алекс Куфинский, Россиянең төзелеш министры Ирек Фәйзуллинның катнашуы бу теманың гаять мөһим булуын күрсәтеп тора. Рөстәм Миңнеханов Татарстанда җир һәм күчемсез миллек буенча бердәм ресурс булдыру тәҗрибәсе турында сөйләде. Ул бездә тәҗрибә рәвешендә тормышка ашырылган иде. Президент эш барышында теркәлмәгән объектларның күп булуын ачыклап әйтә. Аларны рәсмиләштерүдә кыенлыклар килеп чыга. Бу мәсьәләне федераль дәрәҗәдә хәл итәргә кирәк, диде ул. Мы провели выездное обследование, собрали информацию о собственниках этих участков здания. Однако порядок направления в Росреестр сведений о правообладателях ранее учтенных объектов, установленный федеральным законом, достаточно трудоемок и продолжителен во времени. Поэтому нам необходимо рассмотреть возможность упрощения этой работы. Следующий вопрос – проблемные проблемы выморочного имущества на территории нашей республики. Выявлено более 20 тысяч объектов недвижимости, права на которых зарегистрированы на умерших лиц.
Президент Россия Дәүләт Советының төзелеш торак коммуналь хуҗалык шәһәр мохите юнәлеше буенча комиссия утырышын үткәрде. Анда елына 120 миллион квадрат метр торак төзү буенча ил күләм максатка ирешү алымнарын карадылар. Хәзер әлеге тармак 5 еллык программага күчә. Ул объектларны алдан проектлап һәм эшләп гамәлгә ашырырга мөмкинлек бирәчәк. Президент безнең илдә төзелеш буенча бик күп программалар кабул ителде дип билгеләп үтте. Бүген торакның 83% яңа кагыйдәләр буенча төзелә. Все принятые решения позволили уже по итогам прошлого года, тоже было сказано, выйти на 92,6 миллиона квадратных метров. Вот по нашей республике мы перешли рубеж 3 миллиона квадратных метров. Көннең беренче яртысында Татарстан президенты ВК генераль директоры Владимир Кириенко белән очрашты. Алар республикада әлеге оешманың проектларын тормышка ашыру кулланучыларны дәүләт порталындагы хезмәтләргә җәлеп итү өчен ВКонтакте социаль челтәреннән файдалану турында сөйләштеләр. Владимир Кириенко интернетта татар телен куллану өчен ясалма интеллект технологияләреннән файдаланырга тәкъдим итте. Иннополис университеты белән хезмәттәшлек итәргә әзер булуын да әйтте. Анда уртак фәнни-техник проектлар гамәлгә ашырылырга мөмкин диде ул. Сейчас важно, мы строим производственный кластер. Это, по нашим оценкам, до 1000 человек, разработчиков, которые нужны в регулярной основе дорабатывать наш сервис. Очрашуда Иннополис махсус икътисади зонасында яңа эшләнмәләр үзәге төзү мөмкинлеген карадылар. Бу проект ICL компаниялар төркеме белән тормышка ашырыла ала. Шулай ук ике арада килешү төзелде. Ул фәнни эшчәнлек буенча яңа кафедра булдыруны, яшьләрне укытуны һәм хезмәткәрләрнең белемен арттыруны күздә тота. Подписано 16 июня 2022 года в городе Санкт-Петербурге. Татарстан белән Почта банк арасында да бүген хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Бу документка Рөстәм Миннеханов һәм банк идарәсе президенты Александр Пахомов кол куйдылар. Ул район үзәкләреннән ерак урнашкан авыл халкына банк хезмәтләреннән файдалану мөмкинлеге бирә. Республика президенты эшмәкәрләр белән хезмәттәшлекне ныгыту һәм аларга отышлы кредитлар булдыруны да күздә тотарга кирәк диде. Президентның эш графигында бүген төрле төбәк җитәкчеләре белән очрашулар да планлаштырылган иде. Татарстан белән Коми республикасы арасында килешү төзелде. Владимир Уйба Рөстәм Миннеханов белән очрашуда Казаннан вертолетлар сатып алырга теләвен әйтте. Коми, Татнефть, КАМАЗ, Әлмәтнең торбалар җитештерү заводы белән хезмәттәшлек итә. Ике арада товар әйләнеше 3,5 миллиард сумга җиткән. Рөстәм Миннеханов Газпром нефть җәмгыяте идарәсе рәисе Александр Дюков белән дә очрашты. Алар нефть-газ өлкәсендәге хезмәттәшлек итү мәсьәләләре хакында сөйләште. Берничә килешү имзаланды. Игры будущего пройдут в Казани. Форум барышында игры будущего ярышларының Казанда үтәчәге билгеле булды. Ул 2024 елның февралендә узар дип көтелә. Бу турыда Россия вице-премьеры Дмитрий Чернышенко игълан итте. Әлеге ярышларны үзендә үткәрү өчен илнең 20 төбәгә гариза җибәргән була. Ярышларны уздыру тәҗрибәсе зур булган Казанга өстенлек бирелә. 15 төрдәге уеннар оештырылачак. Классик ярышлар, киберспорт һәм виртуаль чынбарлык технологияләре белән үрелеп бара. Санкт-Петербургтагы икътисади форум 18 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Шулпан Касымова, Дина Газалиева, Александр Ирашов, Дмитрий Шилов, Яңа Гасыр каналы. Форумда туристлык буенча 3 яклы килешү имзаланды. Аның бер юнәлеше Бөек Идел юлы. Шулай ук бүген Санкт-Петербургта Владимир Путин җитәкчелегендә зур киңәшмә узды. Ул илдә автомобиль төзелеше тармагының үсеше турында иде. Президент берничә мөһим бурыч куйды. Автомобиль чыгара торган заводларның эшен туктатмау, аларны кирәкле компонентлар белән тәэмин итү һәм хезмәт коллективларын саклап калу. Шулай ук автомобиль җитештерү тармагы ил халкының машиналарга булган ихтыяҗын капларга тиеш диде ул. Утырышта бу өлкәгә ярдәм күрсәтү, машиналарның үз кыйммәте һәм техник хезмәт күрсәтү мәсьәләләре күтәрелде. Наиболее важным я вижу сейчас две задачи. Первое – обеспечить работу автомобильных заводов России, их снабжение необходимыми компонентами. Сохранить занятость коллектива квалифицированных специалистов. Вторая задача – насытить наш рынок, обеспечить достаточное предложение автомобилей, в первую очередь легковых, цены на которые резко возросли в этом году. Сейчас особенно важно сформировать стратегические подходы к развитию отрасли, в основе которых потребности граждан в качественных и доступных автомобилях. Россиянең инновациялы төбәкләре берләшмәсе 2022 елга рейтинг төзегән. Аны Санкт-Петербургтагы икътисади форумда тәкъдим иттеләр. Беренче урында Мәскәү, икенчедә Санкт-Петербург, өченче урында Татарстан. Рейтинг 14 күрсәткечне үз эченә ала. Урта һәм кече бизнес өчен кризиска каршы программа әзерләү, фәнгә эшмәкәрлеккә ярдәм, югары әзерлекле белгечләр саны, төрле өлкәләрдәге стартап проектлар һәм башкалар. Рейтинг тутырыксыз икътисади шартларда төбәкләрнең көчле һәм игътибарны арттырырга кирәк булган якларын
күрсәтә. Татарстан күпчелек юнәлешләр буенча яхшы нәтиҗә күрсәтә. Уйлап табучылардан патент алу өчен килгән гаризалар санының күп булуын, кече һәм урта эшмәкәрлеккә ярдәмне, стартаплар өчен федераль финанслар җәлеп итүне билгеләп узалар. Без дәвам итәбез. Россиянең кайбер аэропортлары эшчәнлегенә карата кертелгән чикләүләр 24 июньгә кадәр озайтылды. Росавиация мондый карарны инде 17нче тапкыр кабул итә. Очышлар өлешчә Көньяк һәм Үзәк Россиядә тыелган. Бу Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов-Дон, Симферополь һәм Элиста аэропортларына кагыла. Пассажирларга башка маршрутларны сайларга киңәш итәләр. Сочи, Волгоград, Минераль сулар, Ставрополь һәм Мәскәү аэропортлары аша очарга мөмкин. Бүген синоптиклардан кабат һава торышы үзгәрү турында кисәтү килеп иреште. Төнлә республикада урыны белән яшен, көчле яңгыр көтелә. Боз явы ихтимал. Җилнең тизлеге секундына 24 метрга кадәр җитәчәк. Тотырыксыз һава иртәгә дә сакланачак. Шулай ук явым-төшемнәр көтелә. Шуңа да карамастан, көн җылы була 22дән 27 градуска кадәр. Казанда фатирларны су белән тәэмин итүгә һәм канализация хезмәтләренә бәя арта. 1 июльдән башкала халкы кулланган суның 1 кубометры өчен 2 сум 50 тиенгә, канализация өчен 8 сумга артыграк түли башлый. Башка чара юк дип белдерделәр бүген Татарстанның төзелеш министрлыгында. Казанның су һәм канализация торбалары 70%-ка тузган. Аларны төзекләндерү өчен яңа инвестиция программасы кабул ителде. Ул тариф артуын күздә тота. Программага нинди объектлар кергән? Алия Хайретдинова репортажы. Казанның су һәм канализация турбалары 70%-ка тузган. Шул рәвешле аварияләр соннары да арта. Узган ел 96 булса, бу елның 5 аенда гына 80-нән арткан. Бу хәлне яңа программа хәл итәргә тиеш. Ул 2028 елга кадәр каралган. Шундай аварияләрнең берсе 3 көнлек Восстание урамында була. Мондагы канализация коллекторы узган гасырның 72нче елында төзелгән. Әлегә казу эшләре бара. Соңрак турбаның эшен телекамера белән караячаклар. Аның ярылган урынын табу өчен. Казандагы су һәм канализация турбаларының гомуми озынлыгы 3000 чакрым, алар өчен Водоканал җәмгыяте җаваплы. Турбаларның 70% тузган, тик оешманың капиталь төзекләндерүгә акчасы җитми. Ел сайын 2 миллиард сумга ремонт эшләре башкаралар. Әмма су шелтәрләрен тулаем төзекләндерү өчен ким дигәндә 40 миллиард сум акча кирәк диләр. Бу эшкә бюджеттан бер тиен дә каралмаган. За период с 2010 года Казандагы су үткәргеч турбалар искерү сәбәпле 2010 елдан бирле 14 меңнән артык авария килеп чыкты. Канализация коллекторларындагы аварияләрдә асфальт убылулар елдан-ел арта. Бу да су турбаларының тузуы белән бәйле. Коллекторы канализации, количество провалов на улице города, к сожалению, с каждым годом растет. Фатирларны су белән тәэмин итүгә һәм ташландык суларны агызуга 1 июльдән бәя арта. Салкын суның 1 кубометры өчен 2 сум 50 тиенгә, канализация өчен 8 сумга. Бер кеше аена уртача 6 кубометр су куллана, димәк аның өчен якынча 14 сумга артык түләргә кирәк булачак. По тарифам мы Казанда бүген миллионнан артык кеше яши. Башка шундый шәһәрләр белән чагыштырсак, тарифлар буенча без 14нче урында. Бездән алда Мәскәү, Түбән Новгород, Ростов-Дон, Волгоград, Воронеж һәм Уфа. Челябинск, Воронеж, Уфа, Красноярск. Тарифларны арттыру капиталь төзекләндерү өчен башлап җибәрергә ярдәм итәчәк. Бүген төзелеш министрлыгында шулай дип белдерделәр. Яңа программа 2028 елга кадәр исәпләнгән, 6 ел эчендә 60 объектка ремонт ясалырга тиеш. Бу гомуми озынлыгы 45 чакрымлык су һәм канализация турбалары дигән сүз. Реконструкция магистральных коллекторов по улице Чистопольская. Чистай, Амирхан, Ямашев, Парин, Дубравная, Гудаванцев, Кызыл Какшай урамнарында коллекторлар төзекләндереләчәк. Гадел Кутуй, Толстой, Ломжа, Назарбаев, Кулгали урамнарында су турбалары алыштырылачак. Там 48 объектов, то есть по улице Адель, Кутуй, Толстого, Ломжинская. Программа буенча су һәм канализация шелтәрләрен яңартуга 6 ел каралган. Бу вакыт эчендә 7 миллиард сум җыелырга тиеш. Алия Хайретдинова, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Казан метросының яңа станцияләре нинди булачак? Бу юлы эскизларны алдан тавыш бирү юлы белән сайламаячаклар. Ни өчен белгечләр казанлылар сүзен тыңламаска булган? Бу хакта бүген Реальное время интернет газетасы яза.
Бүген Татарстаннан тагын бер төркем ир-егет үз теләге белән Украинадагы махсус операция барган урыннарга юл алды. Республиканың төрле районнарыннан 10 кеше җыелган. Алар анда контракт буенча хезмәт итәчәк. Яңа төркемне Казаннан узаттылар. Контрактка кул куючыларның күпчелеге 30 яшьтән өлкәнрәк, моңарчы армиядә хезмәт иткән. Кайнар нокталарда шул исәптән Төньяк Кавказ һәм Сириядә булган кешеләр бар. Хезмәт урынына киткәнче алар медицина тикшерүе уза. Семьяда военныйлар юк. Үзем решил барырга. Чөнки бу вакытта безнең илгә надо помогать. Мечта с детства освоить военную профессию, военное дело. Бала чактан хәрби һөнәр үзләштерергә теләдем. Хәрби тематика мине һәр вакыт кызыксындырды. Хезмәт итү урынында ни кушарлар, шул эшне башкарырбыз. Төп бурыч гади кешеләргә ярдәм итү. Мирным жителям, военным. Всем хочу оказать какую смогу поддержку. Граждане, которые идут, они идут сюда по зову сердца. Никто из них... Контракт буенча хәрби хезмәткә күңелләре кушканга баралар. Акча беренче урында түгел. Алар барысы да нацизмга каршы көрәшергә, Донецк һәм Луганск халык республикаларына ярдәм итәргә телиләр. И просто помочь народу Луганска. Ул үз теләге белән Украинага Россиянең махсус хәрби операциясендә катнашырга китә. Шул рәвешле безнең егетләргә ярдәм итәсем, ватан алдындагы бурычны үтисем килде ди. Альфред фамилиясын атамауны сорады. Хәзер ул яраланып Казанга кайткан. Монда тернәкләнү курсын уза. Бүген эшмәкәр ир хәбәрчебез белән очрашып, ни өчен Донбасска хәрби операциягә баруы турында сөйләде. Альфред Мингатевич, хәзер Украинада махсус хәрби операция бара һәм сез инде анда үз теләгегез белән киткәнсез. Менә бу адымга барырга сезне нәрсә этәрде? Бу операция башлангач, телевизорлар карадым инде. Шунда бәлки олы кешеләр дә булышырга тиеш дип уйладым. Белгәнебезчә, сез Украинага контракт нигезендә киткәнсез. Менә бу документны төзегәндә нәрсәләр исәпкә алына һәм шулай ук менә бүген үз теләге белән китүчеләр, Украинага үз теләге белән китүчеләр, алар менә хәрби хәрәкәт ветераннары статусына ия. Сезгә нинди дә булса хөкүмәт тарафыннан ташламалар каралганмы? Бу документны границада төзелә, Украинага киткәндә. Анда бөтен нәрсә язылган, нинди зарплаталар түләнә, бөтенесе язылган. Кеше үзе карый 2 айгамы, 3 айгамы, 4 айгамы, 6 айгамы. Украинага баргынча бер атна полигонда безне йөртәләр, автоматлар белән дә атабыз, бөтен профессиялар буенча тикшерәләр. Без ветеран войны дип аталабыз. Безгә коммуналь бәяләре дә төшә, аннары больницаларга да ятып була, госпитальләр ветеранов войны. Менә сез ничек уйлыйсыз? Хәзерге вакытта кешеләр ни өчен үз теләкләре белән Украинадагы махсус хәрби операциягә бара? Күп ерләрдән килделәр, егетләр. Нарьянмардан да, Севердан, Хабаровскийдан да, Челябинскийдан да, Мәскәүдән да күп кеше. Бөтенесенең патриотик воспитаниесе, бөтенесе акчага түгел, безнең илгә булышырга дип киттеләр. Менә сезнең гаиләгездә дә безнең туган илебезне саклар өчен үз өлешен керткән кешеләр бармы? Алар турында сөйләп китегез әле. Минем дә 2 бабаем да ватан сугышыннан исән барып исән кайттылар. 41 елдан 45 елга хәтле бөтенесе сугыштылар. Тагын 2 абыем да бардылар. Кайттылар исән сау. Сөйләделәр, ничек алар бергәләп бөтен ил белән җиңделәр немец фашистларын. Хәзерге вакытта Россия гаскәрләренең Украинадагы төп бурычы нинди? Сез ничек уйлыйсыз? Минемчә, Донбасс кешеләрен коткарырга җин фашист, Украина фашистларыннан. Алар 8 ел бомбит итәләр, кешеләр үләләр. Җирле халык моны аңлыймы? Менә нәрсәгә Украинага килгәнегезне аңлап калдылармы алар? Аңлыйлар, күзләреннән күренә, бик шат без килгәнебезгә. Үзләренең дә бер нәрсә юк дип әйткәнгә соңгы әйберләрен безгә алып киләләр, күчтәнәш дип инде. Балалар да безне күреп киләләр, фотографировать итәләр инде. Автоматлар да бит бездә, аларга бик кызык. Аннары безне күрәләр, коткаручылар дип инде, защитниклар дип инде. Альфред Мингатевич, мин сезгә әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт әйтәм һәм сезгә тизрәк терелүегезне теләп калам. Рәхмәт бик зур.
Бу елларда Питрәч районының Әлбәдән авылында хәрби фестиваль узачак. Ул Брест крепостен саклауда катнашкан якташыбыз Советлар Союзы герое Петр Гаврилов истәлегенә багышлап, Бөек Ватан сугышы башланган көн алдыннан оештырыла. 18 һәм 19 июньдә 300-дән артык реконструкторча тамашачыларга сугышның беренче сәгатьләрен күрсәтәчәк. Гомумән алганда 3 күренеш әзерләнә. Бу хәрби бәрелешнең тәүге көне Брест крепостенә һөҗүм һәм аны азат итү. Историческое событие на определенном историческом материале. Фестиваль программасын ел сайын тулыландырырга тырышабыз. Интерактив мәйданчыкларның эштәлеген киңәйтү буенча эшлибез, осталык дәресләре оештырабыз. Хәрби хәрәкәтләргә яңа күзлектән карап, уеннарның сюжетын тулыландырабыз. Новые подходы, используем новую технику. То есть это всегда картинка немножко другая. Бирегә Россиянең төрле шәһәрләреннән, шулай ук Казакстан белән Белоруссиядән 36 хәрби клуб вәкиле киләчәк. Фестивальдә 40 сугышчан техника кулланыла. Бердә Бөек Ватан сугышы чоры автомобильләре күргәзмәсе дә эшләячәк. Хәрби очучылар әзерләнә торган җиңел самолетны да күреп булачак. Фестиваль быел 4нче тапкыр үткәрелә. Аны карарга 16 000 кеше килер дип көтелә. Брест крепостен азат итүдә катнашкан Петр Гаврилов әлеге чара уза торган Әлбәдән авылында туган. Фестиваль аркылы менә шул авылны матурайтып, бизәйтеп нитмәкче булабыз. Әлбәттә, геройның туган авылы андый булырга тиеш түгел. Кеше үзләре менә иләрен бик тәртиптә тота башладылар, матурайталар, яңаталар, яңа иләр салына башлады, бик авыл матурая башлады. Яшәп китте менә шул фестивальдән соң. Яршалыда яңа мәчет төзиләр. Ул шәһәрнең җәмигъ мәчете булачак. Комплексның гомуми мәйданы 6,5 квадрат метрдан артык. Монда бер юлы 3000 кеше җыелып намаз укый алачак. Беренче катында конференцияләр залы, икенчесендә намаз заллары урнашачак. Төзелеш эше хәйриячеләр акчасын алып барыла. Хәзер яңгыр коеларын килиләр. Шулай ук манараларын күтәрәләр. Татарстанда эшче һөнәрләргә ихтыяҗ арта. Моңа бәйле төстә республикада аларны әзерләүче юнәлешләргә дә игътибар күбрәк бирелә башлады. Шуларның берсе авиамодельләштерү. Татарстанда һава техникасын җыючы яшь конструкторлар әзерли торган 25 үзәк бар. Казанда 10 авиация түгәрәге эшли. Бүген исә Югары Ослан районында авиамодельләштерү буенча республика күләмендәге ярышлар үтте. Анда җиңүчеләр республикадан Пермдә бөтен Россия конкурсында яклаячак. Актив яшь конструкторларга югары уку йортына кергәндә дә өстенлекләр бар ди белгечләр. Толырак Әдилә Закирова. Илназ Зиядинов авиамодельләштерү буенча республика күләмендәге ярышта беренче тапкыр катнаша. Зәй районыннан килгән. 13 яшьтә генә булса да, идарә итү пультыннан башка аша ала торган планер ясаган. Үз районындагы авиамодельләштерү түгәрәгенә йөри. Ярышка үз-үзен һәм очкышын сынап карау өчен килгән. Бүген көндәшләре күп. Ул иң популяр номинациядә катнаша. Самолетларны бик яратам. Бу бик моторлар һавада очканда мине бик шаккаттыра. Җиңүчеләр берничә категория буенча сайлап алына. Катнашучының яше, очкышның моделе бар да исәптә. Антон Макаров пульт белән идарә ителүче очкышы белән килгән. Аның мондый ярышларда катнашу тәҗрибәсе зур. Казанның Чкалов исемендәге авиация клубында инде 6 ел шөгыльләнә. Киләчәгемне авиация белән бәйлисем килә ди Антон. Яшь конструкторларга ачык һавадагы ярышларга әзерләнү җиңел түгел. Алар очкышларын урамда сынап карый алмый. Моның өчен Казаннан 60 чакрым ераклыкка китәргә кирәк. Шунлыктан бина эчендә генә шөгыльләнәләр. Модели 9 было точно. Уку дәверендә 9 модель ясадым. Икесе бик тиз ватылды, 7 планерым озак очып йөрде. Бу очкыш мотопланер дип атала. Аны юка пенопласттан ясыйлар. Мотопланер махсус пульт ярдәмендә эшли. Аны чыртып җибәрер өчен шул пульттагы төймәгә басалар һәм без аны чыртып җибәрергә тиеш. Республика күләмендәге ярышта 30 яшүсмер катнаша. Барысы да малайлар. Аларның күбесе чын самолетларның күчермәсен булдырган. Современный век гаджетов. Безнең заманда авиамодельләштерү белән бу эшне бик яраткан кеше генә шөгыльләнә ала. Компьютерлардан баш тартып, кул белән самолет детальләрен ясау өчен ихтыяр көче зур булырга тиеш. Авиамодельләштерү түгәрәгенә язылу өчен махсус әзерлек таләп ителми. Иң мөһиме теләк ди оештыручылар. Татарстандагы авиамодельләштерү үзәкләренә укучыларны түләүсез кабул итәләр. Яшь конструкторлар ярышының кеше номинациясендә катнашучы Илья Зәниевкә 10 яшь. Ул Казандагы түгәрәккә йөри. Анда 3 ел торам. И күп самолетны ясадым. Без анда специальный залда самолетларны очырабыз. Аннары аларны күлибез ватылса,
Бу ярышта җиңүчеләр июль башында Пермгә бөтен Россия конкурсына барачак. Иң актив яшь конструкторларны югары уку йортларына максатчан программа буенча кабул итәләр. Укып чыкканнан соң да әлеге белгечләргә республикада ихтыяҗ бар ди ярышны оештыручылар. Әдилә Закирова, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. КамАЗ-мастер командасы Ефәк юлы халыкара раллиына әзерләнә. Ярышлар 6 июльдән 16-на кадәр узачак. 10 этаптан торган маршрут Әстерханнан Мәскәүгә кадәр сузылган. Йөк зачетында команданың 4 экипажы катнашачак. Бүген Алабуга районының Тарловка авылы янындагы полигонда узышта катнашачак автомобильләрне сынап карадылар. Тест-драйвта хәбәрчебез Гөлнара Миңнеханова да катнашты. Бурмалы һәм катлаулы трасса Кымлы юл күнегүләр полигонында шартлар чын шүлдәге кебек. КамАЗ-мастер пилотлары Эдуард Николаев һәм Андрей Каргинов хәзерге вакытта автомобильләрне сыный. Безнең иҗат төркеме сынауны беренче булып үтте. Машинаны дәрәҗәле узышчы йөртә. Рульда Дакар 2022 раллиның көмеш призеры Эдуард Николаев. Без К3 модельле йөк машинасында барабыз. Антон Шибалов бу автомобиль белән быелгы Дакар раллиенда 3нче урынны яулаган иде. Без утырган йөк машинасының иң зур тизлеге сәгатенә 140 чакрымга җитә. Пилот Эдуард Николаев ТНВ каналы өчен техниканың бар көч һәм мөмкинлеген күрсәтергә булды. Гадәттә мондый тест-драйвларны ул президент өчен Дакарга китер алдыннан үткәрә. Бүген безнең белән ул автомобилен 15 минут сынады. Кайвакыт экипажга руль артында 6 сәгать булырга туры килә. Пилотның карашы трассада, уенда 6 июльдә Әстерханда старт алачак ярышлар. Как только закончился Дакар в этом году, команда... Дакар тәмамлануга ук безнең команда киләсе ярышларга әзерләнә башлады. Безнең өчен Ефәк юлы ул әлбәттә катлаулы сынаулар полигоны. Мин беренче тапкыр Ефәк юлында 2009 елда катнаштым. Старт Казанда, финиш Ашхабадта булды. Күрше КамАЗда безнең хезмәттәшләребезне Андрей Каргинов йөртә. Ул шулай ук Ефәк юлы раллиенда катнашырга әзерләнә. Понятно, сложная ситуация. Бөтен дөньяда, илдә безнең командада катлаулы хәл. Шуңа да карамастан без бирешмибез. Түземсезлек белән стартларны көтәбез. Быел маршрут үзгәрде. Ул җиңел түгел. Әйтик, Кавказда бурмалы юллар, таулар, автомобиль белән узу кыен булачак. Ташлы юлдан тәгәрмәчне тишмичә үтә алу мөһим. Ефәк юлы раллиенең йөк зачетында 4 экипаж катнашачак. Эдуард Николаев һәм алтын бедуин иясе Дмитрий Сотников К5 модельле яңа йөк машиналарын йөртәчәк. Андрей Каргинов экипажы үзенең ышанычлы икәнен күрсәткән КамАЗда, ә Сергей Куприянов газ-дизель ягулыгындагы автомобильдә узышачак. Подготовка идет полным ходом. Әзерлек бик түгел алып барыла. Без вакытка сыешабыз һәм 3 июльдә машиналар Әстерханга юл тотачак. Ярышларда катнашканнан соң командада яңа техник идеяләр туа. Әйтик, узган Дакардан соң автомобильләрнең ышанычлылыгын яхшырттылар. Дизель системасының элементларын үзгәрттеләр. Илмә такталарны ныгыттылар. Әгәр элек кайбер детальләрне Европа һәм Америкадан алып кайтсалар, хәзер импортны алыштыру эше бара. Алабуга районыннан һәм Яршаллыдан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шундый яңалыклар, исән имин булыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш бөгелмә баулы азнакайда явым-төшемнәр көтелә. 22 градус җылы. Республикабызда циклон тоткарлану сәбәпле һава шартлары әлеге әлләни сөендерми, аеруча төнге сәгатьләрдә, чөнки урыны белән кыеп яңгыр явачак. Боз явы мөмкин, шулай ук яшен вакытында көчле җил көтелә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә төшкә кадәр яңгыр явачак, төштән соң туктый. Ял көннәрендә көннәр бераз сүрелә, явым-төшемнәрдә булуы мөмкин ди фаразлы синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы көн, төньяктан уртача тизлектә җил. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә явым-төшемнәр юк диярлек, температура 24 градуска кадәр. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта иртән бераз яңгыр явып үтә дә, көндез аяза, шулай ук көчле җил булуы мөмкин. Көннәр бераз булытлап яңгыр яуса да, булытлар артында кояш бар. Ул һәр вакыт күңелләрегезне җылытсын. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буынар проблемасын хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Боль в коленях становится пыткой. Поставили мне протез, а он не прижился. Встать на ноги я не смогла. В «Доктор Ост» пообещали помочь спасти уцелевший сустав без операции. С помощью инъекций нового поколения мы научились восстанавливать утраченные хрящевые ткани и возвращать подвижность сустава. От протезирования я отказалась.
очень надеюсь вылечить оба колена и больше не вспоминать про боль никогда. Қазанда яуым төшемнәр көтелми 25 градус жылы, төнья көнбатыштан талган җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 751 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 62%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар, исән-мин булыгыз.